Рәмия, күңелле уен уйныйбызмы? Уйныйбыз. Ә нинди уен? Татар халкының «Ак димә, кара димә» исемле уены. Рамай, башта миңа уенның тәртибен аңлат әле. Әлбәттә, башта мин сорау бирүче булырмын. Сиңа төрле сораулар бирермен, ә син ак, кара, әйе, юк димәскә тиеш. Башны түбән ияргә һәм көләргә ярамый. Бик кызык. Рәмия, синең башлыгың нинди төстә? Акмы? Кызыл төстә. Охо, күпме кар яуган. Бүген тимер аякларда шуып булмас. Бозлавыкны чистартырга өлгермәсләр шул. Ә кар нинди төстә? Ак. Бу уенда ак дияргә ярамый. Ә ничек әйтергә? Кар бит ак төстә генә була. Сөт төсендә диген. Аңладым. Хәзер син миңа сорауларыңны бир. Ак димә, кара димә, башыңны түбән имә, әйе димә, юк димә, көлмә, елмайма. Рамай, ә син кышны яратасыңмы? Яратам. Ничек күңелле бит. Абый, кара әле, нинди яна торган ташлар бар монда. Әйе шул. Ә син әйе дидең. Әйттем шул. Игътибарлы һәм тапкыр булырга кирәк икән бу уенда. Әйе юкны әйтмәскә, ак-карага тимәскә, җавап биргәндә көлмәскә, башны түбән имәскә.